Тапшыруны дәвам итеп экраннар алдына Николаевка районы Зур Ширкли авылында туып үскән хөрмәтле якташыбыз Юсупов Мансур Фуат улын чакырып алабыз. Матур гомер тантанасы белән ихластан аны әнисе Ажирия, яраткан тормыш иптәше Рушания, энесе Мясу, сеңлесе Асия гаиләләре белән кыдагыйсы Наилә, кыдасы Шамил кытлылар. Безнең кадерле кешебез 1960 елның 20 сентябрендә якты дөньяга аваз сала. Үзенең әйтүе буенча, ул бик озак гомер парын эзли һәм 1990 елны безгә күкләрдән никах укылып гаиләбез корыла. 2 елдан соң көтеп алынган улыбыз Әббәс туа. Аннары бәхетебез булып кызыбыз Әлфия дә дөньяга аваз сала. Башлап авылда, аннары 1999 елдан Талияти шәһәренә күчеп китергә карар кабул иттек. Бүгенге көнгә кадәр без шунда яшәп, АвтоВАЗ оешмасында хезмәт итәбез. Кадерле, яраткан тормыш иптәшем, сөекле әтием, игътибарлы улым, энем һәм абыебыз. Туган көннәр алар күңелле дә, шул ук вакытта олыгайткан күңелсез мизгелдә. Ләкин син әле бу тормышта яши генә башладың. Синең әле ир-ат буларак канатларың ныгыган чак кына. Аллага шөкер, син үскәндә дә, бүген дә ата-анаңның йөзенә кызыллык китермичә яшисең. Хатының белән балаларыңның мәхәббәтендә кыенып, дус-туганнарыңның кадер-хөрмәтен тоеп, алда да яшәсәң иде. Тормышыңны матур итәр өчен зур тырышлык кирәк. Без беләбез, син бик сабыр, тыйнак һәм тырыш. Шуңа күрә Алла теләсә, алда куйган бар максатларыңа да ирешәчәксең. Иң мөһиме, бу ышанычың югалмасын. Аллаһ Тәгалә биргән саулыгын какшамасын, елда килгән туган көн бәйрәме сине тагы да бәхетлерәк итсен. Кадерлебез, бүген сине чын күңелдән котлыйбыз. Синнән дә якынрак кешебез дип уйлыйбыз. Теләкләрне сайлар өчен озак уйларга кирәк. Әниең, хатының, туганнарың гел булсын сиңа терәк. Эзләп тапкан мәхәббәтне югалтмыйча яшиек. Балаларның һәр адымын күздә тотып яшниек. Очраса юлларыңда авыр булган киртәләр, тыныч бул син. Алар бар да якыннар булгач китәләр. Котлы булсын, матур булсын газиз туган көннәрең. Имин уссын тынычлыкта ни бар синең төннәрең. Хөрмәтле Мансур Фуатович, юбилейгыз мөбарәк булсын. Алдагы җыр якыннарыгызның бүләге булып, сезнең хөрмәткә яңгырый. Кабул итеп алыгыз. Яңа ел бергә бакал күтәргәндә, Ходаемнан сорыйм бер теләк. Тагын бер ел гомрем бәхетле үтсен өчен, миңа иркәм бары син кирәк. Син бәхетле булсаң, мин бәхетле иркәм, телем шатлыкларның олысын. Гомрем бәйрәменә җырым бүләк итәм, күңлем җылысын. Син бәхетле булсаң, мин бәхетле иркәм, телем шатлыкларның олысын. Гомрем бәйрәменә җырым бүләк итәм, күңлем җылысын. Җан җылыңны тойсам, яннарымда булсаң, йөрәгемдә бары шул теләк. Алсу таңны синеп каршыларга, минем өчен бары сине кирәк. Син бәхетле булсаң, мин бәхетле иркәм, телем шатлыкларның олысын. Гомрем бәйрәменә җырым бүләк итәм, күңлем җылысын. Син бәхетле булсаң, мин бәхетле иркәм, телем шатлыкларның олысын. Гомрем бәйрәменә җырым бүләк итәм, күңлем җылысын.
bilen gene ömrüm şumagırga Tınışlanıp tibe bu yürek Benim yazım tağın şeşeklerge kumek Yeşillendirirge seni girek Sen bakıtlı bulsan men bakıtlı yürgem Dilim şartlıklarının olasın Ömrüm beyremene jarım bula giden kullem jalısın Sen bakıtlı bulsan men bakıtlı yürgem Dilim şartlıklarının olasın Ömrüm beyremene jarım bula giden kullem jalısın Sen bakıtlı bulsan men bakıtlı yürgem Dilim şartlıklarının olasın Ömrüm beyremene jarım bula giden kullem jalısın Sen bakıtlı bulsan men bakıtlı yürgem Dilim şartlıklarının olasın Ömrüm beyremene jarım bula giden kullem jalısın Bula giden kullem jalısın Mansur Fuat ulu Yusupovni 60 yoshlik yubileyli g'amir tantanasi bilan chin ko'ngildan bugun yoratgan bolalari. Uli Abbas, qizi Alfiya, kuyovi Ramil, inig'i Dinara qitlilar. Odam bolasында belgili bo'lgancha ikki farishta bor deb sanaylar. Birinchisi uning ani bo'lsa, ikkinchisi ati indi. Mana ati degan farishtaga bu turmushda ig'tibor ikkinchi shiratda g'ina qola. Ularga bag'ishlab siragraq shi'rlar ham jillar yozila. Ularning ishlabdir kishli zotlardan sanaylar. Atiranraq o'ylab qarasak, ati bitul, ani bilan bir ratdan tunlarin yiqlamışa, kunduzim qayg'ida, bir shuda bolasi uchun o'tkarishi kishi. Mana bizning atiyibizda shin g'oila boshlig'i, yarata bilgan turmush iptashi, ham motor tarbiya bera olgan ulug' harfdan ati. Istavini jonunda qizg'anmagan yaratgan babayda. Biz bolalari uchun bor zotni bildirishga tirishgan ati akrinlab ulg'aya boshladi. G'imrlarning ko'zina kirgan atkayibizni bugun yubileyi bilan qitlarga bildik. Tubangina boshimizni iyib borisi uchunda rahmat o'qiymiz anga. Yaqinimiz, atiyimiz, babakayimiz. Ruxsat etsini shin ko'ngildan motor yubileying bilan qitlarga ham tilaklarning eng ezgilarin senga yetkazirga. Sening tug'an kunga atiyimiz narsa berig ekan bo'lakka. Bizga qilgan har bir yaxshilikdan saqlanashaq mangu yurakda. Rahmat senga, rahmat borisi uchun, sig'ilmaving uchun yozmishqa. Tik yaxshilik qina bo'lak etib yasharbiz biz atkay turmushda. G'imiringda bek ko'p xizmat qo'yding. Ishlamagan ishing qolmadi. Uzun g'imir, baxt tilab, o'bib qolamiz sening qo'llarini. Yasha deyim, birda qortaymali. Kishilikliliging bilan o'rnaksin. Og'ir shaqda senga tayanamiz. Bizning uchun har shaq keraksin. Og'irliklar tusa turmushda kengash so'rab senga kelamiz. Diriz yo'lga bostirirday so'zlar aytasingni oldan bilamiz. Toshib tursin ko'ngillarda har shaq yashav dardi, mangu so'nmasin. Yoqti umid, zo'r xiyollar bilan qarshilasin bayram ertasin. Qadrli Mansur Fuatovich, olg'i kunlarda xotining'iz, bolalarınız, iniqlarınız muhabbatini to'yib, ulardan jili so'zlar, quvonchli xabarlargina eshitib yasharga yazsin. Shin ko'ngildan sizning hurmatga yong'iragan tilaklarga qo'shilamiz. Sizning g'imiringizda nindigina voqealar bo'lsa-da, nindigina ishlar boshqarilsa-da, ular tek shodlik ketirsin. Barliq o'y-tilaklaring, barliq xiyollaring turmushga oshsin. Yaqinlaringizning muzikal bilagin qabul etigiz ham baxtli yashagiz. Kışı
Гомер үзәнендә синең эзләр дәшә безне улы юлларга. Чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле елларга. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте. Бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышы